حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. Сабый дөньяга килү менән ата-әсә уга исем кушып, туу турасында таныклык ала. Балага исем бирү яуаплы эш, чөнки кеше уны гомер буена йөртәсәк. Шуңа күрә лә һәркем бу мәсьәләгә бик җитди карарга тиеш. Өченчегә атай-әсәй булу бәхетен татыган Рәзилә менән Айдар Ярмөхәммәтовтар ошо изге юлага ярашлы бәләкәч сабыйлары менән Тәкъва мәчетенә килгән. Гаиләбездә бу безнең өченче балабыз, улыбыз булды инде. Тәүге ике балабыз белән ике кыз. Уже тәүге инде уже беренче класска барды. Алла бирә беренче сентябрьгә барабыз. Шул улыбызны көтеп алдык дип әйткән шул. Балам ала бирһә, имен һау булып үсһен, тәүфиклы иң беренче булһын, бәхетле булһын, икенчеһеннән бәхетле икенчеһеннән теләйм шул. Чөнки һаулыгы булып та бәхетле булмаһа, тоже кыен. Шул өченчедән теләйм улыма ала бирһә, һаулык, дүртенчеһеннән теләйм ала бирһә, озын гомер булһын. Шул минең теләгем улыма. Әсә атаһына терәк булып үсһен. Апаларына терәк булып үсһен ала бирһә. Бала ул безгә Аллаһ Тәгалә тарафынан бирелгән аманат. Пәйгамбәр әйтә, бала дөньяга ул фитри иман, ягъни табигый иман белән килә, аның ата-әсәһе я насара, я яһуди, я мусулман, я башка бер динһез итеп тәрбияләй. Чөнки Аллаһ Тәгалә адәм балаһының иң беренче ярата янен, рухын ярат. Ошо дөньяга нисәме миллиард кеше килергә тиешле, шул хәтем рухты яраткандан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аласту би раббикум", ягъни мин һезнең Раббыгыз түгелме дигән вакытта бөтен булган яннәр әйтә: "Калу бала", әйе, һин безнең Раббыбыз. Шулай итеп, без ошо дөньяга диндә мусулман булып туабыз. Балага без туасык исем кушабыз. Исем кушкан вакытта без Аллаһ Тәгаләнең аданын әйтеп, Аллаһ Тәгаләнең бөеклеген аның колагына ирештерәбез. Бала ул аңлай, бу дөньяда үзе яңгыгына түгел, аны һәр вакыт курсалаусы, яклаусы, тәрбиясе Аллаһ Тәгалә барикан аңлату өчен атын әйтеп, камат әйтеп исем кушу бурычлары була. Баланы рухи һәм әхлаки тәрбияләү ата-әсә иңендә булган иң зур бурыч. Күренекле дин әһеле, мәгърифәтче Ризаетдин Фәхретдинов әйтүенсә, бөек хактарның да иң бөеге ата һәм әсә өстендә булган бала хакы. Шуның өчен бу бурычты белү һәм уны иренә yetkереп үтәү кирәк. Бала ул әлбәттә ата-әсәһенә шатлык, куаныч китереп дөньяга туа. Тугандан соң Пәйгамбәр әйтә бер хадисендә, ата-әсәнең бала өстендә үз хакы бурысы бар. Беренче булган бурысы без балага күркәм, гүзәл, матур исем кушырга тиешлебез. Ул исем бала вакытта күркәм, матур булырга тиешле. Ул исем мәктәпкә барган вакытта, ул исем яшәгән дәврендә, ул исем олы бабай, әби, ягъни картатай, картасай булганда да күркәм, матур булырга тиешле. Чөнки һәр бер исемдең аның мәгънәһе бар. Баланың холкы шул исемгә яраклы формалаша.
Бұл туралы ямағат біз бик игътибар итәргә тиешлебез. Бүген без балаларыбызга теләһә ниндәй исем кушабыз. Чөнки ул бит исем баланың ниндәй милләттән булуына, ул нинди халыкка каравында күрһәтүсез бер дәлил түгелме? Әгәр дә ул баланың исеме күркәм матур булып, ул үзенең милләтенә, халкына хезмәт итә икән, аның исеме мәңгелек булып кала һәм аның исеме ул бер вакытта онытылмай. Икенче булган бурыс, балага без дини тәрбия бирергә тиешлебез, рухи тәрбия бирергә тиешлебез. Бүген без балаларыбыз белән хәтта матур итеп һөйләшергә вакытыбыз юк. Без бүген күбрәк дөнья куабыз, байлык эзләйбез. Ямагат аны шуны онытмайык. Без балага дини тәрбия, рухи тәрбия бирмәнек икән, без ага ике этажлы үй төзеп, кыйбатлы машиналар алып биреп, шундай тәрбия бирә икән, без хәтта үзебезнең карт көнебездә ана шул ике этажлы өйдә бүлмәләр булмау ихтимал. Бүгенге көндә без күреп торабыз. Күп кенә балаларның ата-әсәләре картлар йортында тәрбияләнә. Ул бит бала ата-әсәһен үзе тәрбияләргә тиешле, үзе көтәргә тиешле. Ана хуңга юлга озатып, матур итеп озатырга тиешле бит. Өченче инде без баланы бәлагатькә итү белән аларны башлы күзле итү ягын карарга тиешле без. Бүген ысынлап та бала үсеп итте, ул карьера тип югыра, яки ага теге идеальный пар юк дип каңгыралар. Ул бит ямагат бүген бер кешелә тулы холыкка ия түгел. Һәрберебездә үзенә күрә бер җитешсезлек, кәмсезлек бар. Шуңа күрә бала бәлагатькә җитте икән, аларны ничек кенә булса өйләндерү, кияүгә бирү ягын карарга кирәк ямагат. Бұл бит біздің зор бурысыбыз, зор вазифабыз. Һәр бер бала туғас, ул үзе куркыныс астына тип пәйгамбәрбез курбан салмайынса. Бұл курбан ир бала туһа 2 курбан салына, кыз бала туһа 1 курбан салына. Бұл курбан хакыйка курбан дип атала. Бұл курбан ана шул баланы яшәү дәврендә аны төрле булган бәла казлардан хаклау өчен салына. Аның дугаһы шул тәртиптә әйтелә салган вакытта менә бұл бурысыбызда Алла Тәала һәрберегә үтергән насыйп итһен. Баланың бәхете туранан-тура ата-әсәгә бәйле. Юкка гына халкыбызда аталы бала аркалы, инәле бала иркәле тимәйләр. Сабыйдары туган көндән алып, ир корына ингәнсе үз бурыстарын тәвәл үтәгән ата-әсә ожмахлы булыр дип өйрәтә динебез. Рәзилә менән Айдар Ярмөхәмәтовтар да бала хакы өчен булган иң зур бурыстарның берсен аткарды. Улдарын күркәм исем менән бүләкләне. الله أكبر